Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов башлангычында булган безнең ишегалды программасы кысаларында быел шәһәр бистәләрдә 45 йорт ишегалдында төзекләндерү эшләре башкарыла. 29 августта ремонт эшләре тәмамланган Ялчыгыл урамы 12-14, Төзүчеләр урамының 18-20 һәм Октябрь урамының 11, Тавлин урамының 30 йортлары ишегалларында ишегалды бәйрәмнәре узды. Аларда иҗат коллективлары бәйрәм кәефе өстәде. Айрым мәйданчыкларда балалар өчен күңел ачулар, ярыш бәйгеләр оештырылды. Торак коммуналь хуҗалык өлкәсендә намуслы хезмәтләре өчен Торак милицияләр ширкәте һәм идарәче компания хезмәткәрләренә рәхмәт хатлары, активистлар, юбилерлар һәм булачак беренче сыйныф укучыларына истәлекле бүләкләр тапшырылды. Кассыр оешуга 100 ел тулуны билгеләп үтәбез. Татарстан Республикасында 50дән артык программа эшләй. Аларны без президент программалары дип атыйбыз. Юллар төзүгә, торак йортлар төзүгә, ремонтлауга, социаль объектлар төзүгә һәм ремонтлауга юнәлдерелгән әлеге программалар. Быелдан республикада моңарча тиңе булмаган зур проект старт алды. Ул безнең ишек алды дип атала. Район буенча 175 ишек алды территориясе әлеге программага кертелде. Уңайлы йорт ширкәте рәисе Василий Абрамов үзидә Ялчыгыл урамы 12 йорт ишегалдында туып үскән. По этим домам порядка 220 квартир. Әлеге ишегалдындагы йортларда барлыгы 220 кеше яши. Алар арасында балалар шактый. Шуңа да уен мәйданчыклары бушап тормый, малай кызлар белән тулып тора, ди Василий Абрамов. Ялчыгыл урамы 14 йортта яшәүче Гөлфия Тимофееваның шатлыгы йөзенә үк чыккан. Мин 14 йортта яшим, Ялчыгыл урамының безгә шушындый площадка ясаган өчен бик зур рәхмәт әйтәс килә президентыбызга. Саима Пагалимова Ялчыгыл урамы 14 йортта әлеге йорт файдалануга тапшырылган көннән яши. Шундый шатланып яшибез, балалар өчен ясаган двор. Алар өчен генә түгел, олылар кешеләр өчен дә шундый зур шатлык, чиста, матур. Балконнан карасаң да йорт тирәсе шундый матур. Рәхмәт кем аны эшләде. Рәхмәт балаларга әйтәсем килә, сакласыннар бу матурлыкны. Шулай итеп, безнең ишегалды программасына район буенча 175 йорт биләмәсе керде. Программа 5 ел дәвамында гамәлдә булачак. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Татарстан хәбәрләре.